Мирный бистесінде халитесін инди проблемалар бар, халықна нәрсе борчый. Шулар һәм башка мәсьәләләр хакында район башлыгы катнашында узган халык җыенында сөйләштеләр. Разиф Кәримов чыгышында мобилизация темасы кызыл җеп булып барды. Ул илдәге вазгыять турында да әйтмичә калмады. Районнан Татарстанның шәфлеккә алынган Лисичанский шәһәренә һәм махсус хәрби операциядә катнашучы иратларга гуманитар ярдәм узатылуы хакында әйтеп узды. Зәйдән мобилизацияләнгән иратларның гаиләләренә төрле ярдәм чаралары турында сөйләде. Сегодня возникшие вопросы и по мобилизованным, и по добровольцам, и по контрактникам, и их семьям полностью 100% отрабатываются. У нас создана рабочая группа. Район башлыгы үз чыгышында ел дәвамында башкарылган эшләр белән таныштырып, Зәйнең эре оешма предприятиеләре эшчәнлегенә йомгак ясады. Узган елда төзелгән мөһим объектлар һәм 2023 елда район буенча башкарылачак төзелеш эшләре хакында әйтеп узды. На Риманову улицу мы завершили. Значит, как визитная карточка, она современной стала. Значит, первой категории, трехслойный асфальт там, 5-летние гарантии, 1000 метров, километр там перил. Значит, сохранились там, значит, светофоры. Район җитәкчелеге белән очрашуга килгән халык төрле хезмәт күрсәтүче оешма учреждениеләр вәкилләренә борчыган сорауларын бирде. Мирный бистәсендә территориаль иҗтимагый үзидарәдә әйләнә-тирәне яхшырту буенча нәтиҗәле эш алып бара. Тагын медицинский ураманы тоже чистарталар, субботниклар булды. Зиратны обращение яздык депутат Госдумага и анда бөтен мусорларны җыеп контейнер койдылар. Бер җиргә тагын менә сырыбыз икенче бу җылга, чтобы тагын контейнер куйсыннар Татар җагына. Район башлыгы катнашындагы халык белән очрашулар гыйнвар ахырында төгәлләнәчәк.